Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату, хөрмәтле җәмәгать. Без сезнең белән бүген ямансуга һәм тынышсызлыкка каршы укый торган дуганы карап үтәбез. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллаһумма инни аъузу бика миналь хамми валь хузни валь иззи валь касали валь бухли валь джубни ва далъид дайни ва галабати ар-риджаль. Аның тәрҗемәсе: Я Аллаһым, мин тынышсызлыктан, яман судан, көчсүзлүктән, ялкаулыктан, тар күңеллектән, бурыч авырлыгыннан һәм кешеләр золымыннан үзеңә сыйынам. Тагын бер тапкыр дуганы кабатлап алабыз. Аллаһумма инни аъузу бика миналь хамми валь хузни валь иззи валь бухли валь джубни ва далъид дайни ва галабати ар-риджаль. Аның тәрҗемәсе: Я Аллаһ, мин тынышсызлыктан, яман судан, көчсүзлектән, ялкаулыктан, тар күңеллектән, бурыч авырлыгыннан һәм кешеләр золымыннан үзеңә сыйынам. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә дуада булып, матур гына шулай яшәргә насип итсен, амин. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату.